Исәнмесез дуслар, саумсыз милләттәшләр дип без тыйма тапшыруының тамашачыларын сәламлик әле. Кем сәламли? Мин Рузал Әхмәдиев. Тапшыруыбыз тыйма дип атала бит. Ни өчен? Чөнки монда без тыймага басып җырларны белергә тырышабыз. Сәлам. Әйдәгез инде безнең уенчыларыбыз, командаларыбыз белән дә танышып китик инде. Беренче команда искиткеч иҗади гаилә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлнара Габидуллина. Җырчы һәм инде аның искиткеч сәләтле кызы, җырчы да, алып баручы да бер урында тик кенә тора алмаган Әминә Мортазина. Сәлам. Яшь кызларны көлдерә алабыз икән, димәк, әле дары бар. Икенче командада шулай ук саллы, бик җитди һәм төпле команда дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки әлеге командада шагыйрә һәм гомумән бик күп җырларның авторы, популяр җырларның авторы Гөлүсә Шахбан. Һәм аңа бүген ярдәм итә Акуш студиясе шәкерте һәм Шаян ТВ телеканалы алып баручы һәм бик өметле егет дип саныйм мин. Акуш студиясе шәкерте, Шаян ТВ телеканалы алып баручысы Самат Вәлиуллин. Сәлам. Демәк, дуслар, менә командалар белән дә таныштык. Әйдәгез, уенга күчик, озакка сузмый. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны белергә кирәк булачак. Берничә рәсемне нинди җыр берләштердем икән? Хәзер шуңа җавап бирәчәкбез. Әлбәттә, командалар төймәгә басып җавап бирәбез. Моны онытмыйбыз һәм инде кайсы команданың төймәсе яна, шуңа борылып шулар белән сөйләшәчәкбез. Игътибар экранга, һәм инде нинди җырны без анда сездән яшердек микән? Самат. Белмим, мин яратам сине Татарстан. Мин яратам сине Татарстан, дөяләрең өчен яратам. Өркәшләрең, саксаулларың өчен. Әйдәгез, уйлап карыйк, әйдәгез, Самат менә уйлап карыйк. Нәрсәләр күрәбез без баштан? Кем беренче? Менә бу абыйны беләсеңме? Мин беренче рәсемдә. Кем ул? Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Әйе. Исеме аның Юрий инде. Юрий. Икенчесендә нәрсә иде? Сез. Әйе, Гөлүсә. Икенчесендә Монсын белмисез. Юк, белгән күргән кешем түгел. Безнең авылныкы түгел. Сериалда инде номинальный. Сериалда, әйе, ул «Счастливы вместе» сериалында уйнаган Геннадий Букин. Екатеринбург тағы туган, үскән актер. Ярый. Димәк, ике Юрий бар безнең, һәм инде безнең дөя бар. Ләкин ул аның уртадагы дөясе өсе ига әйләнгән күргәнегезчә, өстә и хәрефе. Димәк, дөя. Менә шундыйрак. Дөньяда эстәгә. Фирулла, нинди заман. Нинди җырсың? Менә бу Менә монда инде әлбәттә инде Татарстан флагы, бу татарча дигәнне аңлата инде, татарча. Әйдә, Самат, булса синнән булыр. Юрий. Әйдә. Мин оныттым. Юрий генә. Юрий генә дия. Юрий Гена. Әйме, Юрий Гена. Әйе инде, минем сүзләргә иҗат булган җырларның берсе Юрий генә дия. Юрий генә дия. Башлар буталы бетте. Башлар буталы бетте ул шулай. Кайчак кешеләр үзләренең тавышлары белән җырлаган җырларын да танымыйлар әле безнең тапшыруларыбызда. Димәк, җавап кабул ителде. Самат әллә рәсем бар дип утыра хәзер. Гөлүсә апагыз. Молодец. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетеп карыйк әле. Başlar bundalı bette Sizin aldım yüreği kıpır ömürler öte Yüreğine yaradanın yüreğine sileşen Yüreğine ömürgen bulan oynap kına sürleşen Gülüse, siz bik күп шундай хитлар авторы күпме санаганыгыз бармы һәм гомумән сез ул сүзләрнең яттан беләсезме аннары?
Мен білесізме, менің енді өзімнің мақсатым шигириятны сәхнәгә мінгізу булгач, шуңа күрә мен шигирләремне яттан беләм, ләкин җырларымның сүзләрен яттан беләм дип әйтә алмыйм. Ләкин мин алар белән һәммәсе белән дә горурланам. Күпмесең сезнең санаганыңыз бармы якынча? Юк, алай әллә ни күп дип әйтә алмыйм, ләкин алар барысы да менә дигән җырлар. 1-0. Самат Гөлүсә Шахбанның җырын белде. Әйдәгез дәвам итик. Исеңдә калдыр. Исеңдә калдыр, унутма бу җырны. Кем язганын унутма, иң мөһиме. Дәвам итик. Икенче бирем. Урсалтауда. Нурсалтауда ташында. Салават абыйның җыры. Үтә еллар. Җәйләр. Суларында йөз алмыйм. Урсалтауда карлар ява. Урсалтау җавап кабул ителде сездән, кабул ителде һәм әйдәгез тикшереп карыйбыз. Йыллар көтте җәйләр. Суларында йөз алмыйм. Урсалтауда карлар ява. Барам инде түз алмыйм. Әйдәгез дәвам итик. Киләсе бирем, 3нче сорау. Ничек? Әйе. Менә Мин Саматул. яратам. Мин сине яратам. Яратам. Мин сине барыбер Үземә каратам. Менә монда соңгы рәсем генә бераз әзрәк туры килми. Әзрәк кенә менә китегрәк. Менә беренче сүзләренә минем бер сорау юк. Ул шулайрак бара да иннән да ул җырда. Менә мин яратам сине, менә инде Мин аннары. яратам сине тормыш. Нинди җыру? Кемнең җыры? Мин яратам сине тормыш. Айгөл Вәлиуллина сүзләре. Айгөл Вәлиуллина сүзләре. Риваль Хисмәтуллин ки Гүзәл Уразова. Әтнә җегете? Риваль Хисмәтуллин ки булырга тиеш дип уйлыйм. Хөрмәтле Гүзәл Уразова җырлый. Хөрмәтле Гүзәл Уразова җырлый. Инде җәмәгать әйдәгез, шулай микән, юк микән тикшереп карыйк инде анда. Игътибар. Инде сез бик матур җырлап та утырасыз. Әле беләсез дә, без инде уйладык та әлеге балны белергә булдык. Сезгә дә бер бал бирәбез инде, әлбәттә, һәм Мин сезгә дә дә. нәкъ шулай дип уйлап торам. Әйе, һичшиксез, чөнки сез мин яратам сине тормыш дип менә бу тезмәне төзү тезмәне куйдыгыз, ә инде сез инде Тәмамлап бетердегез. Тәмамлап бетердегез, көйләп бетердегез дип әйтик, җырга әйләндердегез. Менә шулдыр инде ул җырчылар белән шагыйрьләрнең симбиозы, тандемы. Исәп эшкә бер һәм без икенче турга күчәбез. Икенче тур арттан алга дип атала. Хәзер безнең командаларыбызга әйләндерелгән җырларны тыңлатачакбыз, ә инде алар безгә оригиналларын төймәгә басып әйтергә тиеш булалар. Монда инде бәлки җырчыларга җиңелрәк булыр, чөнки монда җырны, мелодиясын ишетү әйләндерелгәч тә ул кайбер ноталар, кайбер мелизматикалар алар сакланып кала. Һәм инде шуннан да танып алалар безнең күп кенә катнашучыларыбыз җырларны. Сез дә танырсыз дип ышанып калабыз. Шуңа күрә әйдәгез беренче биремне тыңлап карыйк һәм шунда барысы да аңлашылыр. Киттек, беренче бирем тыңлыйбыз. Әйе. Яшьлегем шишмәләре. Яшьлегем Яшьлегем шишмәләре. Әминә куркытып җибәрдек. Ашлай Әминә туташ. Әминә туташ. Улыгызны алай якын куймагыз. Икенче юлы. Ләйсән Гыймаева дип әйтмәкче. Яшьлегем шишмәләре. Җавап кабул ителде. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Яшьлегем шишмәләре, еракта калдым моңнарында, алдагы мөнберләрендә, калыр ул югалмас шишмәләр. Бергә ноль. Әйдәгез икенче биремне тыңлыйк.
Әйе. Әзгене әлгірмәдің, Самат. Гүлсе Шағбан башқаруында. Башкарунда? Әйе. Ғафу ит, Гүлсе. Нешек? Ақбұз атым. Ганыс Сабый Сайфуллин. Әйе. Гүлсе Кие Шағбан. Гүлшат апа Зәнәшева сүзләренә Акбузатым шулмайлы. Синің ноткалар барам. Әйдегіз, дірі жауап тыңлаймыз да білірбіз, әйдегіз. Ақбұз атым. Дірі жауап тыңлайық, иқтибар. Ақбұз атым. Әтезені қарғафу еді. Үзерің бик ауыр етерге. Бик ауыр ол. Сіз Ашқынасың. Гүлісі қонымның ижаты білән бик көпінен танышмыш ул хәрлі. Біз бірге эшлейбіз. Бірге эшлейбіз. Бірге эшлейбіз. Бірге эшлейсіз. Әйе. Алайса бик әйбәт. Алайса біздің Біз тапшыру. жырны алмаштырайық да. Yok, бик әйбәт. Ал ул менә үзеңнең коллегаларының жырларын белү, үзеңне минемчә югарылыкка Мен күтәрәдер аят инде. инде, мен аят булды. Мен хәтта үз тавышымда танымадым. Исәп безнең 2-0. 2-0 әлеге турда. Әйдәгез, 3нче биремне тыңлап карыйк. Мен ярдәм сен тазартам. Әйе. Варапара, вапарай, варапарапам. Варапапарай, нарам, нарам, нарам. Тарарам, нарам, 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 Рәхмәт бу проигрыш. И. Салават Фатхетдинов. И. Көңілімдегі тіләкләріні. Өз талантысында түгіл, конечно. Туган көн. Әйе, туған күн саламат. Бәхетле бол қайғы күрмә, сағынышларда уралма. Гүлсе. Яқты болсын. Тапшыру біткеш шулай якын дуслар булып аралашырсыз деп ышанып калабыз. Біз тапшыр алдынан Гүлнара сөйләйт. Миңа сүз бирде. Борчылма, әгәр Мин сине җиңәчәкмен. белмәсәң, мен сиңа бөтен балаларны сиңа бирәм диде. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлап ишетеп карыйк инде. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыга югалма. Әфәрин, 3-0 әлеге турда. Гүлнара, Әминә, бик әйбәт барасыз әлеге турда. Димәк, гомумән бу тур инде җырчыларга җиңелрәк аңлашыла. 4нче бирем тыңлап карыйк әле. Гүлнара Габидуллина җырлый. Мин барын онытма, Альфред Әбу Якшинбетов кие, Алина Хисамиева сүзләре. Сүзләре. Сезнең җыр Әйе. мин Барын. онытма дип атала. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Бик матур җыр. Бас янып яратырмын, сөеп тоймас кешем син генә. Күңеле якыл яшьле, язмышлардан сорап көтеп, мәңге яратмышым мине генә. Бик матур сүзләр, бик матур җыр. Бик матур. Әйе, нигенә булса да әлеге матур җыр 4нче балларын алып килә. Җырчылар командасына дип әйтик. Һәм безнең соңгы биремебезгә Безгә посвящен тур. Бик әйбәт. Тагын бер балны аласыз да Гөлүсәгә бирәм. 5-0 белән Бездә икенче. андый кагыйдәләр юк шул. Бездә әле тагын бер сорау бар әлеге турда. Һәм соңгы турыбыз калды. Шуңа инде монда кем өлгерә дип әйтик. Әйдәгез соңгы биремебезне әлеге турдан тыңлап карыйк әле. Куеп ташында. Сучи. Дөньяга белеп булмый. Син миңа вообще галимат суктың. Маленький буй.
геройский жыр. Давай, Гülüse, давай. Yok indi, Allah bulsun indi kızım. Yok, yara bastın. Әйдәгез. Соңғы сау бол, тек бақытты бол. Кем жырлый? Ayfara grupasının alma, solisti Almaz. Ay. Familiyasın. Шул инде. Ayı. Теге ма. Ayı. Соңғы сөзің Сездә башка әйе. Yok, şulu gidi. Шул инде. Диме? Gülüse. Sen olmaz hayır. Симон да жырларды коям беләсең мине. Ну, менің көңілтінім Айдан каналы һәм Шаян ТВ каналы. Başka kanal bizde yok. bir Только televizorda Şayan TV и Şayan TV, Майдан. Все. Әтисіне de yok. Bir nini kanal bizde. Спортны карам инде булса. Димәк, исәп нейтралны әйдәгез тикшереп алыйк, дөрес микән, юк микән шул. Sonra sözüm sağ ol ile Dina direktir şulgala Sağ ol indi kütme düzdür Bugün emetimle ezdir Sağ ol Sağ ol Sağ ol Hem bәхетле бул Шеп, бишкән ул җәмәгать Гөлнара, мине командасы әлеге турда. Ахыргы һәм соңгы тур кем турында җырлыйбыз дип атала, дөресрәге кем турында җырлыйм дип атала, чөнки миңа җырларга туры килә. Хәзер инде, мөхтәрәм командалар, без шәхескә, ниндидер аерым бер шәхескә җыр яздык. Чөнки күп бит инде җырлар, бу тормышта нәрсәләр генә язмадылар. Сезгә инде менә монда саналган, алар турында язылган шигырьдән, җырдан кем икәнен белергә кирәк булачак. Әйдәгез алайса киттек, яндырабыз, кыздырабыз, укыйбыз, киттек. Әбу Гали әфәнденең бик сәләтле кызы үсә, Актанышның принцессасы барысының исе китә. Әти гармунчы булганга татар моңына ул гашык. Бик күп кырлы шәхес бит ул, сәләтләре тора ташып. Алып баручы да булган ТНВ каналында. Гөлүсә апа, гафу итегез мине. Бастым değil. Мин беләм. Менә шәйтәсегез, белгә шәйтергә Мен кирәк. ихтибар белән ана шундый матур итеп җырлаган тыңлап утырам. Матур итеп куштырналар. Әйесiniz келмеді. Куштырналар Бастым. өчен. Мен сені қарайым. Я Була Галиева деп әйтергә сен. Мен ана шуны уйлап утырам, мин әйтәм, кызы шундый матур, мен әйтәм, бу Актаныштан дип мин аны беләм инде. Мин анда басырга икән дип тап җибәргәнмен. Аның җыры күңелләрдә һәм калыр Дүр рулы тана баласы. Әйе. Лилия Була Галиева. Искиткәшәни җырчы һәм чын-чынлап сәләтле, талантлы шәхес милләтебезнең асыл кызы. Димәк, афәрин, бер балл сезгә киләсе шәхес турында җыр. Монысын да беләсездер инде. Шундый гади генә абзый, бик добрыйга охшаган. Нәрсә генә сөйләсә дә шул чак аңа ышана. Ышанырлык та бит малай, абруе бик югары. Өлкәннәр бик хөрмәт итә, яшьләре дә аннары. Раиф абый белгән микән, улы халык артисты буласын. Телим аның җырлары күңелендә яз булып калсын. Чаналарын мактап җырлый, үзенә якын булганга. Арчаларны мактап Мактый гына шул якларда туганга, улы саксофонда ойный матур җырлыйдыр кызы, ул бит татар дөньясының кабатланмас йолдызы. Бас. Юк. Әнә белә бит инде ди Самат. Мен ага басырга, насяксы басып куймый икән. Салават Фатхетдинов. Салават Юк, Фатхетдинов. барчада туган булып чыкты икән. Сен білесің что? Шаналарны мактап җырлый. Рөстәм абый. Үзенә Закиров. якын. Улы саксофонда ойный матур җырлыйдыр кызы, ул бит татар дөньясының кабатланмас йолдызы. Димәк, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Рөстәм абый Закиров әфәнде бергә-бер әлегә исәп бу турда һәм инде безнең соңгы биремебез. Әйдәгез, тагын бер кешене, шәхесне белеп карыйк. Ихтибар. Әйдә. Әлеге Казан кызын мин ышанам, күпләр белә. Бигрәк зәвыклы гаиләдә бу дөньяга ул килә. Әтисе Камал актеры, укытучы әнисе. Язмышына язылгандыр иҗат юлыннан китәсе. Атказанган артист икән, Аюп халыкны да алган. Айгөл Бариева. Айгөл, Без шулай бергә эшлибез. Безнең уртак җырларыбыз бар. Айгөл Шамил кызы Бариева. Дөрес җавап әлбәттә
Айгөл Бариева. Әфәрин, 2-1. Дуслар, шулай иттереп, безнең инде тапшыруыбызның да ахырына якынлашты, чөнки тагын дәвам итер идек. Яхшы бер күп булмый дип әйтәләр безгә кичкенә чакта. Ә инде гомуми нәтиҗәгә кичкенә генә аерма белән, кичкенә генә әзрәк алга китү белән 7-5 исәбе белән әле икенче турда 5 балл алып та әле алар беренче урынга чыктылар. Бүген Гөлнара белән Әминә командасы җиңделәр. Без инде алар өчен шатланабыз. Әлбәттә. Без бит инде Мен сезгә бөтенесен бирәм. Юк, мин беләсемме нәрсә әйтәм? Идегез дружба. Мин үзем дә шигырьләр язган кеше буларак, мин инде аңлыйм, без шагыйрьләр кеше өчен шатланырга өйрәнгән. Без менә залда утырабыз, безнең җырларны җырлыйлар, һәм инде шундый шатланып утырасың. Авторларында әйтеп куйсалар. Авторларында әйтеп Тагын да сөенәсең. Белдеңме, Азат Фазлыев? Димәк, җәмәгать, шулай иттереп безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты, һәм инде без сезгә әле тагын бик күп шундый матур җырлар иҗат итүегезне телибез. Әле иҗат итү генә түгел, сез башкаларны да шундый шагыйрьләрне, шагыйрәләрне илһамландыруыгызны телибез. Чыннан да бу зур кайчак күп очракта күренми торган зур эш. Ә без әлегә сезнең белән саубулашып торабыз, һәм хәзергә сезгә сау булыгыз дип әйтәбез, киләсе очрашуларны көтәбез дә. Сау булыгыз, милләттәшләр, сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.